Азнакай районында да игеннәрне урып җыюга кирештеләр. Уракны беренчеләрдән булып Марс хуҗалыгы башлап җибәрде. Арпа басуына игенчеләр, белгечләр, авыл аксакаллары җыелды. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Быел Азнакай басуларында игеннәр гөрләп уңды. Һава шартлары яхшы килде. Тукай әйтмешли, яңгыр да вакытында яуды, җиле дә вакытында исте, җылысы да булды. Аллага шөкер, уңышларыбыз бар, икмәк бар. Узган елны бит инде корылыгы, быел менә кичә Марс хуҗалыгында арпа суктыра башладылар. Менә 54 центнер уңыш шушы басудан көтәбез. Уртача инде район буенча Алла бирсә, шул 40 центнердан да ким булмас дип уйлыйбыз. Аны җыеп алырга кирәк. Менә күрә 112 комбайн район буенча. Бүген көндә инде алар барысы да әзер. Районда 40 мең гектарга якын мәйданда бертөрле культуралар уңышын җыеп аласы бар. Шуның 14 мең гектарында арпа өлгергән инде. Республика тарафından инде комиссия үтеп, яхшы оценка бирделәр, югары бәя бирделәр безгә. Аңа күрә хәзер инде җитешеп бетүгенә көтәбез. Бу иртәрәк керү, беренчедән комбайннарга нагрузканы кимәте иртәрәк башлагач. 1 гектарга убыркына да иртәрәк бетерәбез дигәнне аңлатайм. Изге дуга белән башланган эш һәр чак уңышлы була. Быелгы уракта аксакалларның вәгазе дугасы белән башланып китте. Марс хуҗалыгында арпа уңышы гектардан 54 центнер уңыш бирә. Бөтен агрегатлар басуда. Амбарда инде безнең тоже күп хезмәт куелды. Әзерлек 100% дип әйтергә була. Амбар бүгенге көндә ипи 100 тонна кадәр сәгатенә 100 тонна кадәр ипи принимайтала, сушилкалар эшли. Убыркыга битене кирип китәләр 14-16% влажность белән. Без кирип киттек 37% влажность белән. Ни өчен? Менә шушы рукавага без тутырабыз плющемный зерна, сытып зернаны тутырабыз. Ул муравейник кислота белән обогащать итәме? И аның питательности 1/1 артык була. Кырдагысы түгел, амбардагысы ашлык. Мул уңыш өчен басуларда кызу эш башланды. Хәерле сәгатьтә игенче. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.